Менә Александр Дмитриевич Лоиш районы совхоз имени 25 октябрядан Таташа бик шәп белә. Исәнмесез? Исәнмесез. Исәнмесез минем туганнар, исәнмесез минем иптәшләр. Татар халыклары мәңгегә бергә. Вы долго живете в Лоишском районе? 28 лет. Әле ул французча да, немецча да белә, чегәнчә дә беләйме? Әйтеп җибәрегез әле бер-ике сүзләр. Лачо девес чавалы. Сыр дивень. Марелакта денес это саперешеро. Mange Saro Kutsch. Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie alle. Ich wohne in diesem Dorf schon 28 Jahre alt und bin sehr und sehr zufrieden. Это на немецком было. Ага. My wife is an economist. She works together with me. After her office, she sometimes writes letters to foreign firms. I'm sorry. Хорошо, ничек сиптәрә генә.